Ел тәрбиячесе шәһәр күләм бәйгесенең сайлап алу турлары башланып китте. Ачылыш тантанасы Казан шәһәренең Алтын хыял балалар бакчасында узды. Бүгенге көн тәрбиячесе алдына нинди таләпләр куела? Бу сорауга җавап эзләп без әлеге балалар бакчасына юл тоттык. Исәнмесез? Хәлләрегез ничек? Шәһәребезнең Алтын хыял балалар бакчасы иң зурлардан санала. Биредә 18 төркемдә 360 бала тәрбия ала. Балалар бакчасының ачылуына бар 2 генә ел булса да, аның даны инде әтиянләр арасында таралган. Алтын хыялга нарасыларын йөртергә күпләр хыяллана. Моның сире зур, матур, яңа булу белән генә түгел, бәлки беренче чиратта балаларга карата булган мөнәсәбәттәдер мөгаен. Бакчаның исемен дә хезмәткәрләр үзләре уйлап тапкан. Килеп, менә бу масштабны күргәч, бик зур балалар бакчасы бит 18 төркем. Күрдек тә бу бит хыял дидек. Хыял. Менә шуннан инде безнең төзүче компаниябыз Алтын клуб төзеде һәм аларның теләге булды инде әйдәгез хыялга алтын сүзен дә кушыйк әле дип. Шуның белән барлыкка килде безнең менә шушы алтын хыялыбыз. Тәрбияче авыр хезмәт. Авыр да, күңелле дә, әни кебек юата, ул күтәрә күңелне дә. Биредә эшләүче 70 хезмәткәрнең барысы да һәр баланы белеп, танып, һәрберсенә исеме белән дәшә. Балалар бакчасында булган күңелне эретерлек җылылык әллә кайдан тоелып тора. Нәниләрнең кичкенә тормышының күп өлеше балалар бакчасында уза. Шуңа да тәрбияче алдында үтә дә зур җаваплылык тора. Баланың киләчәге дә ата-аналар белән бер рәттән тәрбиячедән торганын биредә бик яхшы аңлыйлар. Шын тәрбияче булыр өчен күпме белергә кирәк икән. Бүгенге көн тәрбиячесе ул күпмедер дәрәҗәдә психолог да, артист да, укытучы да, остаз да. Иҗади шәхес булу да бик мөһим бит. Иң кирәкле сыйфат ул балаларны ихлас яратудыр. Иң беренче чиратта тәрбияче ул балаларны яратырга тиеш. Балаларны яраткан чиракта гына тәрбияче булып эшләп була. Үз һөнәреңне яратырга тиештең. Һәр вакытта дагы алга үз-үзеңдә эшләргә кирәк. Бусы бик мөһим бусы дагы инде. Аннары балаларның ихтиҗларын, аларның кызыксынуларын исәпкә алып эшләргә кирәк һәр вакытта да. Әтияниләр белән дөрес эшләргә кирәк. Үз эшеңне яратырга кирәк. Алтын хыял балалар бакчасының һәрбер хезмәткәре тәҗрибәле, искиткеч тырыш. Рус һәм татар төркемнәрендә тәрбияләнүче балаларга туган телебезгә карата мәхәббәт уятуда да күп көч кертә алар. Үзләренең гимннарында булдырганнар. Аны биредә эшләүче нәниләргә 29 ел гомерен багышлаган Гөлнара Равиловна Гатаулина иҗат иткән. Biz özümüz icadi, kollektivimizde bir icadi, özümde icadi işlerge tırışam, şiirler, jırlar yazan bağlar içinde. Hem elbette özümüz şunda icadi işlerge, bizim bağlarımızda bir icadi. Bağlar şiirge, jırga, hem büyülerge usta. Kireçekte de kirek bulaşak. Çünkü bağlarımız üsüp kile, yalan buğunlar alışına. Her bir bağlarının da özlerinin oyunlar yardımında, onların aralaşu, tiline kübrek bilgen sayın, onlar da kızıksınında kübrek arta. Bağlar kamilleşe. Авыр эш булса да, менә шулай бергәләп тырышып эшләгәч, балаларның яңан күзләрен күргәч, бөтен арулар онтыла. Менә шушы бөтен булган көчебезне балаларның менә шушы алар бит күп вакытын балалар бакчасында үткәрә. Шул күңелле үтсен өчен, матур үтсен өчен, аларның бала чаклары истә калырлык булсын өчен бөтен җаныбызны, тәнебезне биреп эшлибез. Алтын хыял балалар бакчасы тату зур төркем булып, көчләрен жәлләмичә, иң якты, матур хыялларын тормышка ашырып, алга атлылар. Уңышлар телик аларга. Тәрбиячеләрне зурлап, хөрмәтләп баш иябез. Безнең өчен үрнәк бит. Рәхмәт сезгә диям.